музыка кешенең формалашуына ярдәм итә. Ул кечкенәдән үк балаларда гади канәгатьләнү хиссеннән алып, тирән әхлакый кичерешләргә кадәр уята. Көй һәм җыр турыдан-туры әхлакый тәрбияви әһәмияткә ия. Чөнки балалар югары лирик герой хисләрне бергә кичерәләр. Кукмара районының иҗат академиясендә эшләп килүче җыр бүлегендә төрле юнәлештәге җыр дәресләре бар. Милләтебезнең йөзек кашы булган татар халык җырларын өйрәнеп башкаручы ансамбльләр аерым игътибарга лаек. Лилия Хөснетдинова җитәкләгән ансамбльнең барлыкка килүе дә татар телен саклап калу теләге белән туа. Туган телебез ул әти-әниләрдән килгән иң кадерле бүләгебез. Безнең үзебезнең татар халкының милли сәнгате җырлары, үзләренең бормалары, моңлылыгы белән аерылып торалар. Бигрәк татар халык җырлары миңа бик ошыйлар. Гөлсем дигән җырны без өйрәнә башладык та, һәм миңа ул җыр бик ошады. Шулай ук Галактика иҗат үзәгендә атнасына 3 тапкыр укучылар Азалия Ваказова җитәкләгән җыр дәресләренә йөриләр. Дәрес вакытында укучылар татар фольклорын өйрәнеп башкаралар. Репертуарны сайлаганда җитәкче укучының тембры, диапазонына карап сайлый. Татар җырлары безнеке бит инде ул. Безнеке. Шуңа күрә горурланырга, икенче шәһәрләргә чыкканда менә үзебезнең матур җырларны, матур моңны күрсәтергә кирәк. Бу җыр түгәрәгенә 2 ел йөрим, миңа бик ошый. Казанда узган елда да, бу елны да 3нче дәрәҗәдәге лауреат исеме алдым. 30 ел балалар сәнгать мәктәбендә җыр дәресләрен алып баручы Лилия Нурмиева үз эшенең чын остасы, балаларга җыр сәнгатенең серләрен ачучы. Аның дәресләрендә укучылар эстрада вокалын өйрәнәләр. Вокал это сложная. Вокал ул бик катлаулы һәм вакытны күп сарыф итә торган эш. Без дөрес итеп сулыш алу һәм тавышны көйләү өстендә эшлибез. Һичшиксез, әлеге укытучылар җилкәсендә зур бурыч һәм җаваплылык. Алар яшь буынга гасырлар буе тупланып килгән җырларга, тарихка, милли һәм мәдәни мирасыбызга карата зур мәхәббәт тәрбиялиләр. Аслы Мөхәммәтҗанова, Динар Хәбибуллина, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.